Алло, әти, бу синме? Исән саулармы? Хәлләрегез ничек? Хәзергә бик әйбәт. Үзегез ничек? Нинди яңалыкларыгыз бар? Кәримнең эшләре барамы? Безнеке дә яхшы гына. Рәхмәт. Әни нишлей? Әниеңнең эше бар иде шул. Телефонга чакыргамы? Хәзер. Әйе, әни, ишетәм. Исәнме? Соңгы көннәрдә сиңа шалтырата алмадым. Сәламәтлегең ничек? Рәхмәт, Беркие. Бездә бик күңелле әле. Сәлим апам кунакка килде. Менә ничек? Бездә дә кунаклар бар бит. Якын дусларыбыз Рәшит белән Сәкинәне. Хәтерлисезме? Полковник Рәшитме? Әйе, шул. Әйдә, сез дә килегез әле. Рәхмәт инде. Бездә дә кунак бар шул. Үткәннәрне искә төшерәбез. Фотолар карыйбыз. Күрше Зәйнәп апаң да керде. Барсы да сәлам әйтәләр. Рәхмәт, әни. Үзләренә дә күп сәлам. Рәшитләр иртәгә китәләр. Без алайса кичен театрга барабыз. Безне югалтмагыз. Рәшит белән Сәкинәгә бездән сәлам әйт. Күңелле ял итегез. Рәхмәт, әни. Күрешкәнгә кадәр. Сау булыгыз.